Быйыл илебез масштабында нинди уңышлар белән мактана алабыз? 2018 ел шәхесләре кемнәр алар? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Айтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне ак битарафлык билгесе. Студиябызда безнең 2018 елда мич башында ятмаган, илебез дөнья күләмендә зур уңышларга ирешкән кешеләрне җыярга булдык быел. Һәм әйтергә кирәк, бу безнең студиябызга әле сыйган 4-6 кеше генә, алар әлбәттә күбрәк булырга мөмкин. Һәм дә җыелган кешеләр өчен башка кешеләр ел шәхесләре булырга мөмкин. Монда җыелган кешеләрнең күбесен без яхшы беләбез, кайберләрен белергә кирәк һәм алар белән танышырбыз да. Илмир, әйдә синнән башлап җибәрик әле. Менә бу елда синең Елдан ел күрәбез, алга таба синең үсешләр бара. Бу елда иң зур уңыш синең өчен нәрсә булды? Минем өчен шәхсән, әлбәттә, ел зур, елда бик күп нәрсәләр эшләнде һәм һәрбер эш миңа ничектер якын. Ул бит әле ничек әйтергә, ул яннан ул эш бик зур күренмәсә дә, син еш кына менә шундый кечкенә эшләргә тагын да күп көч бирәсен. Шуңа күрә мин үз-үземнән инде үземә беләм инде минем өчен инде фаворит эшләрем дип әйтәм инде. Ләкин тулысынча әйтсәм, менә бу минем елым, мин уйлап торам да, менә бу минем елым Алиф спектакле белән бергә үтте. Чөнки без бу елны башладык Алтын битлек премиясыннан, без бик уңышланы күрсәттек һәм безнең Нурбәк Батулла ул премиягә лаек булды. Һәм ул премия гына түгел, аннарысын шул Алтын битлек фестиваленнан соң Алифкә юл ачылып китте һәм без ул спектакль белән безнең тарихка багышланган, безнең Тукайыбызга багышланган спектакль белән Азербайҗанга да барып кайттык, Санкт-Петербургның бик престиж фестиваленә барып кайттык, күптән түгел Парижга да барып кайттык. Шуңа күрә без татар исемен ничек булдыра алабыз, бөтен дөньяда күрсәтә алабыз. Шуңа күрә минем өчен менә шул эш иң зур җиңү үзең өчен. Шулай бит. Чыннан да безнең Instagram битеңнән караган вакытта да шаккатабыз ничек өлгерә икән бу егет дип. Әле күпмесе анда керми кала бит. Шулай бит, күпмешләр керми кала. Син бит фестивальләрдә шулай ук бик күп катнашасың һәм хәтта стажировкага да барып кайтырга өлгердең кешеләр арасында. Бу елны беренче тапкыр мин халыкара стажировкага бардым Италиягә. Ул багышланган иде ничек заманча опера язарга һәм мин ул стажировкасыннан соң мин заказ алдым. Хәзер әлеге вакытта мин шул стажировка һәм фестиваль өчен яңа опера язам. Һәм ул бик кызыклы иде. Кайчан язасың син? Төнне язасың менә, Илмир? Монда да йөгереп кенә без сине төнләре язасың, иртән торып та язасың эш алдыннан. Чөнки бу арада әлбәттә эш бик күп. Юк, мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм, чөнки менә бу эш кайнавы шул вакытта ул көч тә һәм илһам да бирә. Синең эшең беркемгә дә кирәкмәсә, ул бик авыр иҗат итәргә. Шул вакытта ул минем өчен зур илһам да. Кайын вакыт табам. Һәрберебез үзебез беләбез инде ничек без вакыт табабыз. Шуңа күрә белмим. Мин үз эшемне яратам, шуңа күрә мин кайбер вакытларда мин аны эш тә дип санамыйм. Ул минем өчен ялда, хыялда, хоббида, ул барысы да. Әле 2 Россия конкурсына шулай җиңгәнсең, моны әйтеп тә тормый инде. Сентябрь аенда 2 конкурста мин катнаштым, берсе Казанда үтте, берсе Мәскәүдә үтте һәм икесендә дә мин җиңүче булдым. Аллага шөкер, эшлибез, тырышабыз. Менә, хөрмәтле кунаклар һәм тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыру өчен анда үзенчәлекле булачак, чөнки һәр кешегә сүз әйтергә вакыт бирәсебез килә. Бу безнең фикребезчә ел шәхесләре, зур җиңүләр яулаган шәхесләр. Шулар арасында 25 сентябрьдән 29-на кадәр Будапешт шәһәрендә һөнәри осталык буенча Европаның иң масштаблы ярышлар Евроскиллс та безнекеләр исегезгә төшерәбез, 2 алтын, 2 көмеш медаль яуладылар һәм балта остасы номинациясендә көмеш медаль яулаучы егетебез Булат. Шулай ук студиябызда без сине тагын бер кат котлыйбыз. Менә Булат, әйтсәң, нәрсә үзгәрде соң нашы җиңүдән соң синең тормышыңда? Нәрсә бирде ул сиңа? Шул сентябрьдә катнашып кайттым инде, мин 2нче урынны алдым. Беренче башлаганда булай укытучылардан гына ишетеп кирип киттем. Кирип киткән идем бу WorldSkills юнәлешенә. Хәзер шунарда барам, яшим.
Бу Европа чемпионатыннан соң инде миңа эшләр тәкъдим иткәннәре юк, но тренер буларак Россия җыелмасын тренеры әйтергә, Татарстан җыелмасын тренеры әйтергә әйткәннәре бар. Һәм нәрсә уйлыйсың син үзең? Бу моны инде хәт тренер әйтергә 19 елга әзерлек барга дип әйбәт булар дип уйлыйм, инде ризалашырмын дип. Үзең өчен иң зур уңыш бу ел нәрсә булды дип уйлыйсың? Менә шушы 18 ел нәрсәсе белән хәтереңдә калды? Үзем өчен иң зур уңыш шул Европа чемпионаты. Мин параллель рәвештә Южный Сахалинск табылган Россия чемпионатына да үземнең студентны әзерләдем һәм үзем дә әзерләндем Европа чемпионатына. Но иң зур уңыш шул Европа чемпионаты дип саныйм үземә. Без 2019 елда да сиңа уңышлар телибез. Әле әңгәмәбезне дәвам иттербез. Әле Россиялеләрдән бердән-бер Википедия исеменә лаек булган шәхес Фәрхәт Фаткуллин да шулай ук студиябызда. Инде әлеге уңышка ирешүне гомумән анда катнаша башлаганда син әйткәнең бар да, мин махсус нәрсәдер уңышка ирешү өчен түгел, менә үзенең өлешне кертү өчен генә катнашам дип әйткәнсең. Шул вакыйгадан соң нәрсә үзгәрде соң, Фәрхәт? Исәмсез Венера, исәмсез кадерле тамашачылар, катнашучылар. Шул вакыттан бирле, әлбәттә, мин менә телестудияларга яки интервью бирүләргә йөрмәгән кеше буларак сезнең дөньягыз белән таныша башладым. Икенче яктан, әлбәттә, әле үткән ел башлаган, минем өчен башланган эшчәнлекне дәвам иттем. Монреальдан соң безнең үзәк һәм Көнчыгыш Авропа илләре дәрәҗәсендә татар, башкорт, эрзя, башка телләрне яңгыраттык халыкара җыеннарында. Аннары инде Татарстанда һәм татар дөньясында менә бу Википедия мөхитендә зур адымнар ясый башладык. Бер үзем түгел, күп кеше ярдәм итә, катнаша, хәтта менә безнең иртәгә дә менә зур чара булачак Сәләт йортында. Тормыш кайный Вики дөньясында. Яшьләрне дә хәзер тарта башладыгыз, шулай бит? Анысы дөрес. Сәләт канаты астында башланган Сәләт Вики мәктәбенең Вики клублары да барлыкка килә башлады, бик шатланырлык әйберләр. Һәм башка инде хәзер мәктәптә укучылар белән эшләү башлана, студентлар белән дә. Бу бик матур күренеш, әлбәттә. Әле әйтми торасызның бит әле Акыллы регион дигән бик зур шундый Викимедиа проекты хәзер эшләнә. Бу беренче мәртәбә бәлкем тамашачылар да моның хакында ишетерләр. Нәрсә бу һәм аның бу шушы синең җиңүң нәтиҗәсеме Акыллы регион проекты? Һәм нәрсә хакында асылыннан гыйбарәт? Бу проект инде безнең җир шарыбызның төрле илләрендәге аерым тәҗрибә үрнәкләрен берләштереп, аны берәр төбәк нигезендә региональ икътисади, социаль икътисади үсешенә нинди зур тәэсир итә алганын күреп туган бер проект. Үзе Беренче үткән елны әле сентябрь-октябрь айларында башланган иде минем башымда. Аннар Россия күләмендә дусларыбыз белән аралашып, менә аны хәтта безнең хөкүмәт һәм президент аппараты вәкилләре тәкъдиме аркасында менә аны Татарстанда Алла насыйп итсә пилот регион буларак оештырасы иде. Дөньяның төрле илләрендә төрле үрнәкләре бар. Аларның бөтенесен бергәләп, бер пазл, бер кубик Рубик буларак җыйсаң, файдалы әйберләр була алачак дип. Һәм дә анда регион өчен дә, татар теле өчен дә файдалы була алачагы проект. Иншалла, уңышлар телибез. Әле күбез моның нәрсә икәндә әле бик аңлап та бетермәде. Вакыт тагы да күбрәк күрсәтердер дип ышанасы килә. Сәләт дигәннән безнең тагын бер сәләтле егетебез Игорь Смирнов бирде. Ул ел студентында җиңүче, җәмәгать эшләрендә иң яхшы катнашучы буларак.
Ни өчен катнашырга булдың, ничек җиңдең, ни өчен син җиңүче булдың дип исәплисең? Миннән мөгаен бу сорауны инде 155-нче бәлки 155-нче мәртәбәдер. Чыннан да нәрсәгә катнашырга булдым? Минем соңгы бер 3-4 ел бик күп конкурсларга бай. Һәм менә шуларның шундый югары ноктасы булып, менә шушы конкурс торадыр. Моңарчы булды университет этабы, аннары булды республика этабы, һәм республика этабын җиңгәннән соң миңа мөмкинлек бирделәр Рәсәй күләмендә Татарстан Республикасында давам якларга. Һәм бик яхшы кагыйдә бар, үзеңнең мөмкинлегеңне кулдан ычкындырмаска кирәк дигән. Һәм менә шуңа күрә мин бик теләп әлеге номинациядә катнаштым. Нәрсәгә мин җиңдем? Баллар саны шулай килеп чыкты, сумма шулай килеп чыкты. Гомумән безнең барлык катнашучылар да дустанә мөнәсәбәттә иде һәм аерым шундый җиңүче бар дип әйтә алмыйм. Ләкин баллар суммасы әз генә күбрәк булды. Шуңа күрә статуэтканы мин алдым, исемне мин алдым, ләкин калган үземнең коллегаларым, хезмәттәшләрем дә миннән кимрәк катнашмады дип әйтәсем килә. Шуңа күрә. Ул тормышыңа ниндидер яңалык керттең, үзгәрешләр кертә алдыңмы? Монда әйттеләр инде, телевидениегә күбрәк йөри башладык, радиога күбрәк йөри башладык. Син моңа кадәр дә күп йөридең түгелме соң? Син бик актив кеше җәмәгатьчеләрдә. Бик күп китте хәзер. Дөресен әйткәндә, мин кичкенә чакта мәктәптә укыганда һәрвакыт Татарстан күләм яисә аннан да алдарак, аннан да өстәрәк төрле күләм олимпиадаларда катнашырга телидем, ләкин минем ничектер яисә белемем җитми иде, яисә әзерлегем җитми иде. Менә хәзер шушы Рәсәй күләм конкурсында җиңгәч, мин ничектер менә шул кичкенә чактагы булган хыялны тормышка ашырдым шикелле. Чөнки Рәсәй күләм иң яхшылардан булу минемчә ул зур горурлык һәм зур шундый адым. Синеңчә генә түгел, без барыбыз да моның белән килешәбез. Һәм әйтергә кирәк, безнең студиябызда тагын бик кызыклы гына башка конкурсларда җиңүчеләр бар. Аларның нинди конкурсларда җиңгәннәр һәм кайсы конкурста безнең кунагыбыз менә шундый матур корона дип әйтәләр инде, яулаган. Моның турында таш, кайсы конкурста безнең кунагыбыз таш яулаган. Моның турында сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну ноктасы тапшыру. Бүген без ел шәхесләре дип әйтерлек шундый шәхесләр белән таныштырубызны дәвам итәбез. Рекламага кадәр инде без егетләр белән таныштык, ә безнең менә минем уң ягымда торучы ике кеше белән әле танышмый калдык. Рәмис абый, сездән сорыйсы килә. Сезнең бит инде булай да абруегыз зур, бар кеше дә сезне белә. Сез дә конкурста катнашкансыз икән. Нинди конкурс һәм нәрсә этәрде монда катнашырга? Бу минем өчен бик вакыйгалы ел булды. Беренчедән мин быел үземнең олуг юбилеемны билгеләп үттем, 50 яшьлек юбилеемны. Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә үзем теләгәнчә, үзем хыялланганча һәм үзем теләгән форматта мин үзем дә һәм тамашачылар да бик канәгать булып калдылар. Шулай ук елмышы сезгә күбрәк шул дип исәплисез. Әлбәттә менә минем өчен иң вакыйгалы булды ул Төркия язучылар берлеге һәм Төркиянең мәдәният һәм туризм министрлыгы тарафыннан оештырылган Казакъстанның Төркстан шәһәрендә үткәрелгән 12нче халыкара шигърият фестивале. Төрки телле халыкара шигърият фестивале. Әлеге фестивальдә 25 төрки дәүләтләрдән 100-гә якын шагыйрь катнашты. Һәм менә шушы фестивальнең нәтиҗәләре буенча 3 лауреат булды. Аларның берсе төрек шагыйры булса, икенчесе Кыргызстаннан һәм өченчесе мин Татарстаннан. Шундый көтелмәгән җиңү булды. Инде зур горурлык безнең Татарстаныбызның исемен шулай күтәрү, шулай бит. Төрки дөньяга, Моның сәбәбе әлеге конкурста катнашуымның минем Төркиядә төрек телендә шигырьләр җыентыгым чыккан иде. Тузактагы өзгөрлек, тоткындагы ирек дигән. Һәм менә шушы китабым белән танышканнан соң мине әлеге конкурска чакырырга булдылар. Һәм әлеге менә бер конкурста җиңү яуласаң бит, ул башка конкурсларда да катнашырга җирлек тә булып тора. Һәм менә шуны әлеге бәйгедә җиңгәннән соң минем белән анда төрки телле газета журналларда бик күп әңгәмәләр дә булды. Һәм мине май аенда чакырдылар. Стамбулда үткәрелгән Истанбулансыз шигърият фестивалендә дә шулай
катнашырга туры килде. Һәм менә шушы аралашулар нәтиҗәсендә анда бит дуслашасың инде башка төрки телле язучылар белән. Һәм мин анда Азәрбайҗан шагыйрьләре белән танышып, алар минем шигырьләремне Азәрбайҗан теленә тәрҗемә итеп, шулай ук Бакуда минем Шимшәкләр гойынында, Яшеннәр кочагында дигән Азәрбайҗан телендә шигырьләр җыентыгым да дөнья күрде. Бер уңыш артыннан уңыш булып чыга. Шулай бит, безнең тамашачыларыбызга да шундый мотивацион тапшыру булсын иде. Ни өчен без монда җыйдык? Нәкъ дөнья масштабында, Россия масштабында, дөнья масштабында танылган шәхесләр үзләренең беренче адымнарын ясарга куркып калмаган һәм ясап та җиңү яулаган шәхесләрне чакырдык. Әйдәгез әле, Рәмис абый, бер видеозма карабыз. Гәнә дәвам итәрбез. Шуннан да быел ижатымда бик зур вакыйга булды. Мин халыкара Евразия премиясенә лайык булдым. Бу инде миңа гына, ижатыма гына зур бәя түгел, бүгенге татар әдәбиятына, татар халкына да бәя дип исәплим. Чөнки бүгенге көндә безгә иҗат кешеләрне ничек тә булса дөньяга чыгарга омтылырга кирәк. Инглиз теле аша булсынмы, төрек телеме, рус телеме, башка телләрме дигәндәй. Чөнки бүген үз казанында гына кайный торган заман түгел, ачык бер хәбәр яки бер әсәр дөньяның бер пишмагыннан икенче пишмагына кадәр мизгел эчендә барып ирешә, һәм инде шуңа без инде шушы мөмкинлекләрдән файдаланып, иҗат итәргә, кызыксынырга, һәм инде дөнья күләмендә нинди әдәби процесс бара, шул процесска керергә тырышырга кирәк. Дәрәҗәле исем алу һәркем өчен дә зур куаныч. Мин дә Россиянең атказанган артисты исеменә лаек булгач, шатландым, горурландым. Һәр иҗатташ дустыма зур уңышлар телим. Без шулай ук һәммәсе өчен сөенәбез. Бу ничектер үзебезгә дә кагыла кебек әлеге җиңүләр безгә дә ниндидер этәргеч бирә, яңа үрләргә менергә шулай бит. Менә инглиз телләрен өйрәнү, төрек телләрен өйрәнү, аралашу кирәк диде. Сез дә шундый нәтиҗәгә килдегез, Мария? Әйе, менә минем бу Төркиядәге фестивальләрдә катнашуымның сәбәбе, менә мин соңгы елларда төрек теле белән бик мавыгып киттем. Һәм менә кичке төрек телен өйрәнү сыйныфларына йөреп, төрек телен өйрәндем. Һәм менә мин быел шулай ук төрекләрнең күренекле шагыйре Орхан Вәлинең шигырьләрен татар теленә тәрҗемә итеп, китап итеп бастырып чыгардым. Әлеге фестивальләргә мин аның шушы җыентыгын шулай ук алып бардым. Орхан Вәлинең дә шигырьләрен татарча укып күрсәттем. Кайчан өлгерәсез дигән шушы сорау, әлбәттә, яңадан туа. Кайчан өлгерәсез, Рәмис абый? Менә мин һәр вакыт мәктәп елларыннан бирле бик шундый актив булдым. Һәр вакыт нәрсәгәдер омтылып яшәдем, максат куеп яшәдем. Менә нәкъ мин Илмир Низамовның сүзләрен куәтләп, менә шул мин иҗаттан бер тәм табам, рухланам. Менә минем тормышымның яшәү рәвеше әйтерсең иҗат. Сезне тыңлап без дә рухланабыз. Ниһаять, Илия ханымга вакыт килеп җитте. Әйтергә кирәк, мөхтәрәм кунаклар, Илия ханым дөньяның иң чибәр дәванисе. Кыз алдыгызга китерәсезме? Дөньяның иң чибәр дәванисе. Әлбәттә, сорау бирәсе килә, сезгә ничә яшьсең дип, без инде әлеге сорауны биреп тормыйбыз. Сезнең балаларыгызга һәм оныкларыгызга ничә яшь дип сорыйбыз, Илия ханым? Миңа 45 яшь. Минем 3 бала бар, бер оныгым бар. Әфәрин. Әйдәгез әле алкышлык әле. Ике баланы тапкач, минем бер хыял бар конкурста, Иншкәбил конкурсында катнашырга. Шунда мин инде катнаштым, җиңдем. Аннан соң хыяллар зуррак үсә башлады. Аннан соң Россиягә барып кайттым. Россия мине инде менә дәваниләр конкурсына җибәрде. Россиядән мин менә татар культурасын күрсәттем. Менә безнең конкурс башланды инде хәзер күрсәтә. Һәр конкурсантка күрсәтә инде менә бу Индия күрсәтә үзеңнең биюләрен, культураларын. Без инде бөтен гаилә белән бардык, ирем дә, балалар да күрсәттек татар биюен. Нәрсә бирде әлеге җиңү? Әлбәттә, мондай таҗны саласы да килмидер, мин сезне хатын-кыз буларак та аңлыйм. Тагын нәрсә бирде сезгә әлеге конкурс? Мин хәзер тынлыга эшкә барган кебек булам инде, гел чакырып торалар. Но миңа ул кыш бирде, үземнең үзәкне ачтым.
Дом сказок бабушки Вселенной атадым. Балалар өчен хәзер мин татарча да, урысча да, анда әкиятләр сөйлим. Сез әбиләр дейсез, ничек кабул итәләр гомумән? Сез инде ияләштегезме теге шаккатуга? Мен дөньяның иң матур дәванисе диюгә, шушы реакцияга сез инде ияләштегезме? Ияләшмәдем. Ничек шушындый дәвани булып калырга башкаларга да менә киңәшләр? Минем инде ул үземне шундый пример дип әйтәсем килә. Әйе, менә үрнәк булырга дип шундый цель, желание шундый булды бит. Дөрес туклану, дөрес үзеңне тоту, менә шулай итеп Яңа ел башынан гына түгел, гомер дәвамында шулай бит. Гел шуны үзеңне тотсаң, менә шундый матур дәвани буласың дип әйтәсем килә кешеләр. Ишеттегезме? Менә хәзер белде инде. Әле бит сез ел гаиләсе конкурсында да җиңгәнсез икән. Әйе, без менә гаилә белән инде ул да минем шундый бәләкәй чактан ук тоже шундый цель, желание такое было. И менә минем мечта вот это, да, она сбылась, потому что без менә инде шул әбиләр конкурсында җиңеп, инде безне Татарстан делегировать итте Мәскәүгә иң яхшы гаилә елның гаиләсе 218. Бу менә шушы бер уңыш үзенә икенче уңышны тартып китерә дигән сүзләр инде шулай бит. Ничек менә гомумән алганда безнең карап утыручы тамашачыларга да ел ахырында без бит нәтиҗәләр ясарга яратабыз. Уйланабыз киләсе елга, планнар корабыз. Гомумән алганда уңышның сыры нәрсә дип исәплисез? Бу үзенә күрә максат куеп максатка ирешүме, әллә ниндидер уңу, ничектер уңыш елмаюы, бәхет елмаюымы? Бу бөтенегезгә дә сорау. Венера, менә уңыш дигәндәй, менә миннән дә шулай еш сорыйлар, менә уңыш та уңыш, ләкин кеше бит ул менә ул уңышны гына күрә. Нинди хезмәт басып тора ул уңыш артында һәм күпме очракта синең теләгән эшең килеп чыкмый, барып чыкмый, кеше аны күрми. Шуңа күрә ул шулай дип күренә генә бөтен эше уңышы була дип. Син Черчилльнең сүзләрен хуплыйсың булып чыга инде. Уңыш ул бер уңышсызлыктан икенче уңышсызлыкка энтузиазмны югалтмыйча атлау дигән сүзләр. Әлбәттә, менә шуңа күрә мин Черчилль белән бик килешәм. Менә бу чынлап та бу менә бу иң зур этәргеч һәм минемчә үз яраткан эшең белән яшәргә кирәк. Шуннан да зур уңыш юк минемчә. Калганы ул килә барыбер. Син үз эшең яратса, ул барыбер килә ул. Дөрес әйтә. Менә мин нәрсә әйтәсем килә, менә еш кына безнең менә язучылар да силәргә яраталар. Менә гел Совет чорын сагынып бис калалар. Совет чорында иде, Совет чорында менә китапларны хөкүмәт чыгарадыр иде, тәрҗемә иттерәдер иде. Менә безнең күп кенә язучыларыбызда менә шушы дәүләттән көтеп яту бар. Менә күбрәк без хәзер шундый заманда яшибез. Иҗат кешеләре дә шуңа яраклашырга тиешләр. Таян Аллага һәм таян үзеңә дип әйтәсез килә. Күбрәк менә бүгенге заманда иҗат кешесе ул иҗат та итәргә тиеш. Үз-үзенә продюсер да булырга тиеш, оештыручы да булырга тиеш. Һәм ничектер көтеп ятмаска иде. Менә безнең татарның әдәбият сәнгате дөнья базарында конкурентлылыкка сәләтле. Бу чыннан да әлеге сүзләр илһамландыра. Фәрхат, әгәр дә үзегезгә сорау бирсәм, сезнең өчен ел шәхесе ул кем дисәм, кемне атай алыр идегез? Вики дөньяда, ягъни бергәләп хезмәттәшлек дөньясында, татар дөньясында мин Минтимер Шәриповичны атар идем. Ул зур юлларны ачты бу юнәлештә. Татарстан дәрәҗәсендә мин Роман Шәйхетдиновны атар идем. Безнең мәгълүматлаштыру һәм элемтә министры. Ул Татарстан башкарма хакимиятләренең веб-сәхифәләрен ирекле лицензияга күчерде. Бөтенесен диярлек бу Россиядә гына түгел, бөтен дөньяда беренче шундый адым. Ел шәхесе дәрәҗәсенә менүдә нәрсә таяну ноктасы булырга тиеш дип уйлыйсың, Игорь? Таяну ноктасы менә
Эльмира апай әйтеп китте инде, күп кенә вакытта синең уңышыңны гына күрәләр, уңышсызлыкны күрмиләр дип. Дөресен генә әйткәндә тагы бер әйбер бар, ул менә сине чакыралар, син ниндидер конкурста җиңдең, яисә ниндидер зур үрләргә мендең, ләкин кызганычка каршы һәрвакытта дагы синең артта торучы кешеләрне күрмиләр. Ул да булса синең команда, ул да булса синең әти-әниләр, ул да булса синең якыннарың, туганнарың, дусларың. Һәм менә таяну нуктасы минемчә, һәрбер җиңүдә, һәрбер уңышта, һәрбер нинди дә булса, кичкенә генә булса да адымда, ул синең артыңда торучы, сине әйләндереп торучы дусларың, туганнарың, хезмәттәшләрең, коллегаларың һәм менә һәрбер ярдәм итеп торучы кисәк. Безнең караучы тамашачыларыбызга да киләсе елга куйган зур максатларына ирешүләрен теләп, сау буллашабыз. Исән-имин булыгыз.